Тапшыруыбызның чираттагы кытлау сәламе Ульяновск шәһәренә аша. Бүген үзенең 30 яшьлек юбилейлы туган көнен Яңа Земница авылында туып үскән Губанова Раиля Ринат кызы каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан аны газиз әнисе Минзилә Камиловна, яраткан тормыш иптәше Радик, балалары Амир һәм Рената, әнисе Раил, тормыш иптәше Гөлүсә, племянницасы Алина кытлыйлар. Балакаем, матур туган көнеңдә без энең белән узган гомерләрне барлап, синең бала чагыңа әйләнеп кайттык. Каяра вакыт үткәндер. Хәтерлисеңме? Элек әби-бабагыз янында матур балачакта әтиле-әниле тату апа-әни идегез. Ә хәзер икегез дә гаиләле кешеләр. Инде үз балаларыгыз бар. Киявебез Радикка гашык булып, кияүгә чыгуыңны да искә алабыз. Ап-пак күлмәк киеп, киләчәккә ак өметләр баглап гаилә кырдыгыз сез. Бу мәхәббәтнең җимешләре туды. Инде бик күп еллар син үз һөнәрең буенча медицина тармагында хезмәт итәсең. Үз эшеңне яратып башкарасың. Син бигрәк сәләтле, тырыш, акыллы, уңган, һәр вакыт гел ярдәмгә ашкынып торучы иң кадерле кешебез. Син гомере буе безнең иң шук, иң актив якыныбыз булдың. Бер кайчан бер кемнең дә туган көннәрен онытмыйсың. Бар бәйрәмнәр белән кытлап киләсең. Без сине балакаем бик яратабыз. Синең шундый булганыңа шөкер кылып Алладан бәхет сорыйбыз. Чөнки син бу бәхеткә лаек кеше. Син бит үзең дә көз фасылында җир шарын җылыта алырлык кояш сыман. Сиңа кадерлебез, киләчәктә Амир белән Ринаточкабызның бары бәхетле көннәренә шатланып яшәргә язсын. Племянницаң Алиночка да сине үлеп ярата. Әйдә әле, апа, балачакка. Хәтерлимсең, анда әйбәт иде. Инде икебез дә сизелмичә гаилә дигән матур күлмәк киде. Булгандыр ул, апам. Аңлашмаган, кызык кына булган мизгелләр. Кире кайтмый шушы күркәм еллар. Сәгать уклары бик шук эшлиләр. Мин яңадан кулларыма уенчак алып барыр идем яныңа. Кайттым, апам, балачакка кире дип шатлык салырга җаныңа. Тик булмый ул. Кире кайтуларга юк шул инде юллар язмаган. Бер җирдә дә балачакка дигән күрсәтү знаклары калмаган. Бәхетле бул, безгә шулсы җитә. Тик елмайсын синең күзләрең. Үзеңнән соң иң мөһиме калсын тирән генә булган эзләрең. Кытлы булсын, апам, туган көнең. Шатлыкларың килсен тиялеп. Иң кадерле, иң якын кешебез. Яшә, бәхетләргә тиялеп. Хөрмәтле Раиля Ринатовна, бәхетле булып алда да гомер кичерегез. Ә хәзер махсус сезнең өчен җыр яңгырый. Кабул итеп алыгыз.
işit yüreğimde sen ağına bergen sözlerimini senin için benim süyülerim senin için yanıp yürülerim singing out benim süyüleşim yaşım var senin için senin için benim süyülerim senin için yanıp yürülerim singing out benim süyüleşim yaşım var senin için singing out benim süyüleşim yaşım var senin